Сәлем, қадірлі тамашашыбыз. Республика бойынша сәяхәтебезне біз дәвам итәбез. Һәм Шираттагы йолдызлык мизгелләре тапшыруының вакытлыча студиясы Кунакчыл Менделеевск шәһәрендә урнашты. Исегезгә төшерәм, безнең тапшыруыбыз Созвездие йолдызлык фестиваленең зонал этаплары кысаларында чыга. Һәм инде әлбәттә бу зонал этапта Кунакчыл Менделеевск шәһәрендә булган конкурста булган атмосфера турында мин сөйләми түзә алмыйм. Кадерле дуслар, урамда тып-тып итеп тамчылар тама. Кояш кыздырып балкый. Һәм инде әлбәттә иң мөһиме балалар тавышы. Кычкырып, көлеп балалар бу фестиваль булуына сөенәләр. Һәм инде менә фестивальдә катнашучы һәрбер бала, һәрбер җитәкче, һәрбер әлбәттә әти-әниләр дә, чөнки балалар янында гел алар булалар. Фестивальның башын, гала концертның башын түземсезлек белән көтәләр. Ә без, дуслар, безнең тапшыруыбызның йолдызлык мизгелләре икәнен истә тотып, безнең геройларыбызны студияга чакырабыз. Әйдәгез, әзер булсагыз, тапшыруыбызны башлыйк. Алга, тарихка. Актаныш төбәге күп санлы иҗатка сәләтле артистларга, балаларга бай. Һәм бүген мин сезне Созвездие йолдызлык фестивалендә күп еллар дәвамында катнашкан Тамчы вокаль ансамбле белән таныштырачакмын. Һәм аларның җитәкчеләре Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Лилия Реваль кызы Мустафина. Тамчы балалар вокаль ансамбле Актанышның сәнгать мәктәбе нигезендә барлыкка килде. Ансамбльнең оешуга итәргеч мәктәбебездә вокаль бүлеге ачылуы итәргеч булды. Һәм бик күп балаларның сәнгатькә төшенәсе килде. Йолдызлык бәйгесендә без 2006 елдан бирле катнашабыз. Бу фестивальне бик яратабыз, янабыз, киябыз шушы фестиваль белән. Һәр елны яңа идеялар белән киләбез. Әлбәттә без Татарстанның иң татарча сөйләшә торган район буларак, татар халык җырларын өйрәнергә тырышабыз. Үзебезнең халык телендә җырларга тырышабыз. 2009 елдан бирле безнең ансамбльгә дә бәхет елмайды. Лауреат исемнәрен алырга насыйп булды. 2013 елда бәләкәчләребез пирамида сәхнәсен күрделәр.
2015 елда гәнә тагын кабат шул сәхнәдә басырга насыйп булды. Һәм ансамблебезнең менә иң югары дәрәҗәсе дип әйтерлек ансамбль халык исеменә лаек булды. Һәм быел да халкыбызның иң моңлы җырларыбызны алып килдек тамашачыларга. Әлбәттә, җиңүләргә өметләнәбез. Ансамбль оешканнан бирле инде хәзер 8 поток балалар чыгып китте. Һаман да яңа талантлы балалар киләләр, яңа йолдызчыкларыбыз киләләр. Киләчәктә бу ансамбльгә уңышлар телисе килә. Без әле катнашырга, тагын да югарырак үрләргә менергә исәбебез бар. Вокал соло икенче кече номинациядә катнашып, бу кечкенә генә кыз үзенең тормышын Созвездие йолдызлык фестивале белән бәйләде. Үзе Минзәләдә туып, үсеп, анда мәктәптә белем алып, ул бүгенге көндә Созвездие йолдызлык фестивале белән бергә атлый. Һәм аның фестивальгә мөнәсәбәте турында аннан үзеннән сорыйк. Таныш булыгыз, Софья Лебедева, Минзәлә шәһәре. Подружек полный дом, перевернуть.
участие на созвездии. Йолдызлыкта катнашуымны мин 2013 елда башладым. Ул чакта миңа 9 яшь кенә иде. Без чираттагы конкурсны яуларга дип чыктык. Ләкин ул вакытта мин үземнең зур гаиләм белән очрашырга барам дип уйламаган идем. Кызганычка каршы суперфиналның 2нче турында мин төшеп калдым. Ләкин кулларны төшерү турында сүз һич тә бармый иде. Пролетели 6 лет. Шулай итеп, 6 ел үтте дә китте. Шул еллар эчендә күп вакыйгалар булды. Я ездила Мин җәйге һәм кышкы йолдызлык иҗат сменаларында катнаштым. Күп дуслар таптым. Алар белән без конкурстан да тыш аралашабыз. Буш вакытларны бергә үткәрәбез. Шулай итеп, менә зур гаиләм табылды. Как воспеть эту землю под высокими зорями, с песней белого севера, с небом юга лазоревым, с тем, что в сердце прописано и вовек не стирается над седыми курилами. Новый день загорается, свет от тебе и радости, мира и благоденствия, верных друзей, хороших, солнечных дней в судьбе. Желаю тебе, земля моя, желаю тебе, земля моя, высокого неба ясного, и счастья желаю тебе. Все мечты и тревоги, все надежды приемлю, потому что всем сердцем я люблю эту землю, где мой след не рассеется, что со мною не станется, это где-то поселится, это в чем-то останется. Минем җитәкчем Муринова Наталья Александровна. Без Мензелинск шәһәрендә шөгыльләнәбез. Иң уңышлы ел, әлбәттә, узган 2018 ел иде. Мин беренче урын яуладым. Барыбыз да теләп һәм көтеп алган урын иде ул. В тесных переулках многолюдного квартала под вечер обычно, когда горит закат, слышно, как фальшиво пианино зазвучало, или физгармонии скрипят. И певец случайный часто неумело для знакомых улиц вечером поет. Эта песня на 2 сольди, на 2 гроша, с ней люди вспоминают о хорошем, и она тебя вздохнуть заставит тоже.
тоже о твоей беспечной юности она. Это песня для кварталов промыленных, это песня для бездомных и влюбленных, это песенка о том, что не вернется, это песня о счастливых временах. Вон на 4-м этаже окно распахнуто уже, еще одно, еще одно. Люди слушают, вздыхая и мечтая. За 2 сольди эта песенка простая, но для тех, кто здесь надеется и любит, в песне вечная история любви. Часто песни из окраинных кварталов к знаменитым вдруг артистам залетала. В старой песне появлялась новизна. 2018 елда біз зур йолдызлы гаиләбез белән Кырымга бардык. Анда экскурсияларга йөрдек, диңгездә су коендык, төрле шәһәрләрдә концертлар куйдык. Ул ел минем хәтеремдә аерым урын алып тора. Вот я иду, и легкие шаги. Встала я сегодня явно с той ноги. Мне хорошо, хорошо идти. Здесь я живу, я знаю всех почти. Добрый день, как дела? А как ваш сын? Ваша дочь все цветет, цветет. Очень рада, сколько лет, сколько зим. Это платье вам очень идет. Вот я иду, глубоко дышу и никуда сегодня не спешу. Мне хорошо, день идет за мной. Он ведь не просто день, а выходной. Птицы поют в городском саду. Я мимо сада не спеша иду. Ах, как же захотелось сразу петь. Так захотелось, не могу стерпеть. Добрый день, а как дела, а как ваш сын? Ваша дочь все цветет, цветет. Очень рада, сколько лет, сколько зим. Это платье вам очень идет. Солнечный луч подмигнул хитро. Хочется жить и совершать добро. Прямо с утра отправляться в путь, делать зарядку или что-нибудь, бросить мечтать, в небесах летать. Хочется добро до безумия стать. Господи, вдруг захотелось мне взять и купить цветы родной сестре. Әлбәттә, максат шулык. Гран-при яуларга. Республикабызның иң яхшы фестивалендә. Ләкин яулаганнан соң да мин барыбер катнашачакмын. Миңа 21 яшь тулганчы. Алга таба мин иҗат тормышымны дәвам итәргә планлаштырам һәм Мәскәүгә актерлык факультетына ГИТИСка укырга керергә өметләнәм. Барсы да уңышлы килеп чыгар дип ышанам, чөнки мин менә дигән мәктәптән чыктым. Шаян дип исемләнгән ат казанган халык иҗаты бию төркеме Менделеевск шәһәренең йөзек кашы, бизәге булып тора. Һәм аның җитәкчеләре Менделеевск шәһәренең халкында горурлык хисләре тудыру өчен бик күп көч куялар. Аның җитәкчеләре Менделеевск халкының күңелендә горурлык хисе тудыру өчен бик күп көч куялар. Таныштырам сезне, дуслар, төркем җитәкчеләренең берсе Ләйсән Рауил кызы Латыйпова.
Шаянның педагог балетмейстері болам. Ансамблінің жетекшісі Накия Насифулина. Хәзерге вакытта ул Екатеринбург шәһәрендә балалар белән Роза Россия халыкара бәйгесендә катнаша. Созвездие йолдызлык фестивалендә без 2005 елдан катнашабыз. Ул чыгыш безгә бигрәк тә истәлекле. Сөембикә бию өчен без спецпризга лаек булдык. Ә икенче елга Казан шәһәренә гармон сайрый номеры белән без гала-концертка уздык һәм 3нче урын алдык. Ел ішінде біз дипломантлар һәм лауреатлар булдык. Шаян ансамблінің 7 төркемендә 300-дән артык бала катнаша. 17 кеше үзенең тормыш юлы булып хореография юнәлешен сайладылар. Аларның икесе Татарстанның атказанган артистлары исемен йөртәләр. Ой, вы цыгане, сидели на
Поэзия йылдызлык коллективның һөнәри дәрәҗәсен күтәрә. 2017 елда коллектив Россия Федерациясының атказанган халык иҗаты коллективның исеменә лайык булды. Менделеевск шәһәрендә урнашкан вакытлыча студиябыз үз эшен тәмамлый. Тик безнең тапшыруыбыз һәр атна сайын сезне яңа йолдызчыклар белән таныштыра. Һәм әлбәттә, дуслар, без сезнең белән тик бер атнага гына саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз. Очрашканга кадәр.